18 башкаручы, 18 шагыйрь һәм композитор, 32 яңа җыр. Нәрсә тыңлыйсын, үзебез хәл итәбез, чөнки бу безнең җыр. 2019 елның май ayында Калип яңа буын җыены яшь башкаручылар, шагыйрь һәм композиторларны берләштергән безнең җыр лабораториясын башлап җибәргән иде. Без бүген безнең җыр иҗат лабораториясендә, яме? Әйе. Ә безнең җыр ул нинди җыр? Безнең җыр ул безнең халкыбызга, безнең милләткә якын булган җыр. Ул җырланганда тамашачының күңелендә ниндидер җылылык тоярга тиеш. Аха, бу булды безнең җыр. Ә сезнең җыр нинди? Минем җырда нәкъ шундый. Әгәр дә җырчы җырлаганда минем күңелем иреп китә икән, мин ниндидер тәэсирләр алам икән, димәк, ул минем җырда. Безнең җыр ул нинди җыр? Безнең җыр ул креатив җыр, шәп җыр һәм яшьләрчә җыр. Аха, бу безнең җыр булды. Ә синең җырың нинди? Ә минем җырым ул сезнең җырыгыз белән минем индивидуальлек кушылмасы. Индивидуальлек димәү дия алмадым да үзем. Ә минем Бездә заново ярамый бит. шунапмы? Безнең җыр ул нинди җыр? Кошалар безнең. Гафу итегез, мин интервьюга яратмыйм. Бу бит интервью түгел, бу бер генә сорау. Безнең җыр нинди җыр ул? Безнең җыр ул безнең милли татар җыр. Без бүген безнең җыр иҗат лабораториясендә, яме? Әйе. Ә безнең җыр ул нинди җыр? Безнең җыр ул Йолдыз Мигнуллина шигыре һәм Зөлфия Раупова Мәскәүдән композитор. Без өч кеше, өч шәхес тудырган җыр дисәң була. Ә бу сезнең җыр булды. Ә безнең җыр нинди җыр? Безнең җыр була бит инде. Ә сезнең җыр безнең җыр. Һәм сез безнең җыр сезнең җыр. Килдегез. Мин бу проектка яңа җырчылар белән танышу максаты белән килдем. Бик әйбәт. Хәзер миңа сорау бирегез. Безнең җыр ул безнең тарихыбызны, безнең мәдәниятебезне, безнең җаныбызны, безнең тавышыбызны, моңыбызны, уйларыбызны менә бөтен гармонияга салган, менә шундый безнең җыр. Башкаручы, шагыйрь һәм композитордан торган командалар оешты. Барысы да безгә инде таныш йөзләр һәм тавышлар, ләкин жанр, стиль, музыка, сүз яңа. Алар бүген экспертлар хөкеменә 30 җыр тәкъдим итте. Шуларның иңнәре генә финалда яңгыраячак. Алда безне зур йомгаклау концерты көтә, без аны гала концерт дибез һәм инде нәкъ менә шуңа иң сыйфатлы, иң матур җырларны сайлау өчен без бүген җыелдык та. Әлбәттә, куркыныч, дулкынландыра, чөнки хөкемдәрләр төрле фикерле, төрле карашлы кешеләр. Менә йомгаклау концертында чыннан да иң матур җырлар, безнең татар музыкасының алтын фондына лаеклы җырлар башкарылсын иде.